Февраль шаңғы спорты белән шөгыльләнүчеләргә иң кулай ай, көннәрдә җылытуга таба бара. Тик Түбәнкамда яшәүчеләргә шаңгыда шуу мөмкинлекләре шикле. Якындагы шаңгы юлларына кар көртләрен ташыйлар. Бу өлкән яшьтәгеләргә кыенлыклар тудыра. Шаңгы трассаларына юлны кемнәр яба? Проблема белән без дә кызыксындык. Һәр атна сайын эшчеләр шәһәрдән тонналаган карны полигонга ташыйлар. Кар көртләре тиздән биредәге шаңгы юлларында каплар инде дип борчыла. Көн сайын шаңгыда шуучы Светлана Акимова. Было 4 лыжни: Бызовская, Шейниковская, Химиковская, и осталась только одна. Бызов, Шинчылар, Химиклар урамнары янәшәсендә бер генә чаңгы трассасы калып бара. Бөтен җиргә кар ташлыйлар. Мин бульдозерчы янына килеп, бу урыннан карны төрттерүен сорадым. Монда чаңгыда шуарга теләүчеләр күп. Кар күп, өлкән яшьтәгеләргә урманга кадәр барып җитүе кыен. Яшьләр әле үзләренә юл сала алса, өлкәннәргә бу чын сынау. Дальше уже пройти с лыжами нереально, потому что... Лентаны узгач, алга табада чаңгыда шуу кыенлаша, чөнки кар көртләре күп. Безгә өлкәннәргә авырга туры килә. Бу урын шаңгычылар арасында популяр. Шуңа да карамастан анда ел сайын кар китереп түгәләр. Нам, конечно, грустно от этого. Безнең әлбәттә бу хәлләргә эшебез пыша. Кар көртләрен йырып узарга туры килә. Тракторчыдан юл калдыруын сорадым. Тик икенче көнне кабат бу урынга кар китереп ташлаганнар. Шаңгыда йөрергә яратучылар кар көртләрен башка җиргә ташуларын сорап тора коммуналь хуҗалыгы идарәчеләренә дә мөрәҗәгать иткәннәр. Үтенечләрен исәпкә алып, хәлне төзәтергә вәгъдә иткәннәр. Тик бу урынга карны төрле предприятиеләрдән китереп ташлыйлар. Шаңгычыларның гозеренә алар да игътибар итсеннәр иде. Искәндәр Гыймалдинов, Светлана Шумкова, Максим Липин, Татарстан ялыклары, Түбән Кама.